Milli Şura işçenligi bürö nigizinde olup barıla başladı. Barlığı 15 tarmaq. Her tarmaqның ayrım jitekçisi hem üst komissiyasi var. Olar kimler hem nindi işçenlik olup barıga jinalar. Bürönün birinci oturuşundan haberçimiz Mürşide Cihan әзерлеген reportaj. Dil, milli мәгариф, мәдәният, тарих, бигрәк тә халык саны алу белән бәйле вәзгыять соңгы араларда игътибар үзәгендә бюро утырышында чыгыш ясаучылар да милләтебезнең үзаңын үстерүгә бәйле тәкъдимнәре белән уртаклашты. Мәсәлән, татар теленнән ана теле дәреслекләре 1-9 сыйныфлар өчен федераль исемлеккә керде. Галимә Дания Захидуллина бюрода milli мәгариф юнәлеше өчен җаваплы. Ул дәреслекләрнең федераль стандартлар буенча әзерләү эшчәнлегенә ачыклык кертте. Югары сыйныфта укучылар өчен milli дәреслекләр булмау мәсьәләсе дә хәл ителгән диярлек. Әмма мәгариф эшенең эзлекле алып барылуы кирәк дип өстәде үз фикерен мәктәп каршындагы музейлар эшчәнлеге өчен җаваплы Камәрия Хамидуллина. Татар мәктәпләрендә фәннәрне ана телендә укыту буенча татар мәктәбе директорларын әйдәгез үткәрик, семинарлар, аңлату эшләре аша. Шулай ук яңа заман буынына milli кыйммәтләрне танытуда мәдәният иң тәэсирлесе. Бюрода аның өчен Ркаил Зайдулла җаваплы. Бик зур өлкә, ана класслап шушы бик безнең дәрәҗәле кешеләр белән дә класслап бетереп булырмы? Алда үскөрür, алга таба. Ул үз эшен сөйләп түгел, иҗат әһле буларак язмача җиткерергә күнеккән. Димәк, тиздән milli каһарманнарыбыз бигрәк тә тарихи шәхесләр сәхнә аша җанландырылып, горурлык хиссе тәрбияли башлар дигән өмет бар. Тиешле дәрәҗәдә яктыртылмаган тарихлары. Татар тарихы укытылмый диярлек дип ачынган галимгә чыгыш ясаучыларны диккать белән тыңлап утырган Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов ярдәмгә килде. Һәм әлеге китапны әзерләүче эшче төркем төзергә тәкъдим итте. Килешәбез, әгәр дә андый мохтаҗлык бар икән, безнең мөмкинлекләребез бар, андый гына күләмдә мәгълүмат белән милләттәшләребезне танышырлык итәргә. Дин һәм милләт бергәлеге өчен Рәфиq Мөхәммәтшин җавап тотты. Biz dini nəzarətində onlayn мәдрәсә эшләдек. Ул татарча да бар, ул русча да бар. Biz курслар уздырабыз, biz bütün төбәкләр белән эшлибез. Менә Казанда инде bütün төбәкләрдән имамнарны чакырып, аларга дини белем белән бер рәттән әлбәттә менә шушы үзебезнең халкыбызның тарихында өйрәтсәк, ул инде менә динне теге дин буларак кына түгел, татар халкын саклап калучы bir фактор буларак тарату өчен бик мөһим булар иде. Бюро утырышының көн тәртибендәге икенче мәсьәләсе Дастан елына багышланды. Мәсәлән, татар балалары спектакльләр хәзерләй алалар дастаннар нигезендә. Бу бик отышлы була. Аннан соң кулланырга була дастаннарны уку процессларында да, әмма аның өчен булдырга кирәк балалар дәрәҗәсендә эшләнгән укыту әсбаплары кулланмалар кирәк. Чөнки идегә кебек югары дәрәҗәле әсәрне бала яшендә бик аңлап бетереп булмый. Аңар аерым эшләргә кирәк аны. Теге әкияти якларын күрсәтеп, башка сулар белән. Аннан соң инде билгеле кирәк масса рәвештә эшләргә шушы дастаннарга нигезләнгән мультфильмнар. Бюро эшенә ул яндагы milli мөхтәрият җитәкчесе Рәмис Сафин онлайн кушылса, кайбер төбәк вәкилләре утырышта үзләре чыгыш ясап, эш планнары белән таныштырды. Безнең 21 февральдә түгәрәк утырыш була. Иске Котлымада авылында, Матвеевский районында бөтен Оренбург өлкәсендәге безнең анда 37 мәктәп, татар мәктәбендә татар тел укытучыларын и татар школаларының директорларын и түгәрәк стәр ясыйбыз. Көн тәртибендәге 3нче мәсьәлә халык санын алу нәтиҗәләре. Бер-беребезне гаепләп борынны аска төшереп йөрмибез. Бүгеннән үк 2030 елга җан исәпкә әзерләнә башлыйбыз. Башны горур күтәреп алга барабыз дип имгаклады утырышны Васил Шейхразиев. 5 ел нигезендә әзерләнеп килдек, чөнки беренче 5 елда Milli Şura әгъзалары 75 кеше. Менә ничектер аларны җыеп оештыру ул һәрвакытта да авырлырак иде. Ләкин алар һәрберсе лаеклы, һәрберсенең сүзен табып булырга иде. Менә шушы 5 елдан соң без инде шушы фикергә килеп бюро дип әйттек. Комитетлар ясадык. Менә комитетлар ясаган вакытта август-сентябрь аенда яшьләр турында әле уйлаган юк иде. Менә тормыш килеп җитте, яшьләр комитеты да кирәк икән дип, андый да карар кабул иттек. Алга таба бюро утырышлары 3 айга бер үткәрелер дип көтелә. Мөршидә Җихан, Ринат Сәхипгәрәев, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны матбугат күзәтү сәхифәсе белән дәвам итә.